Гастрольләрең тәмамланды ди, бик озак. Фатирыңамы, өеңәме каядыр кайтып кирдең ди. Кайтам да Диаз белән бушатабыз миңа биргән бүләкләрне. Аннан соң менәм дә буш холодильникка карап торам да, әйтәм, Мәдердинова, уңганда хатын да инде үзең ичмасам дип. Аннан соң гастрольдән кайткан киемнәрне юам, концерт күлмәкләрен, алар бөтенесе кулдан юыла торган әйберләр. Менә шуның белән аннан соң китәм. Бит әле мин хатын-кыз монда бит әле техосмотр үтәргә кирәк. Керфек ябыштырырга, чәчне карарга, тырнакны ясарга. Әмиштәге бер җирнән җынны аласың, берсеннән ябыштырасың, хәлдән таябыз. Хатын-кызга үз-үзен кулда тотырга бик күп вакыт, бик күп көч һәм бик күп акча кирәк. Бик килешәм Сия. Уяналар, әйме, уже матур инде. Матур. Бүген карап утырам, менә чәй эчерәбез бит инде концерт алдыннан, әйме, ашап утыралар. Оба, мен әйтәм, гүзәл. Бөтенесе матур.